Айваз, менә шуннан да төрле юнәлешләрдә эшлисең. Бүген конкрет актив рәвештә кайсын алып барасың син? Беләсеңме, мин бәлки натура буенчадыр, бәлки үземнең специфик характерым буенча күп юнәлешләрне эзләнеп, табып, шушы юнәлештә эшләү минем өчен хас әйбер. Шуның өчен мин үземне бүгенге көндә менә мин формалашкан журналист дип әйтә алмыйм, формалашкан музыкант дип әйтә алмыйм. Бәлки аның минуслары да бардыр, чөнки бер юнәлештә артык эшләмичә, шул юнәлештә генә үсмәү һәм күп тармаклардан бит үзең беләсең, күп тармакларны алсаң, һәрберсенең сыйфаты кими. Ләкин менә шундый кеше мин, бөтен тармак миңа кызык. Күп тармаклар миңа үземнең күзлеккән караганда рәхәтлек, җанга рәхәтлек китерә, эшләүдән рәхәт китерә. Һәм бүген көндә түгел генә әйтә дә алмыйм. Менә мин музыкант дип, менә мин алып баручы, менә мин радио алып баручы, менә мин диджей дип, менә мин журналист дип. Ләкин мен соңгы арада сизәм, бәлки үземнең теге физиологик, биологик рәвештә үсүдән, бәлки аңа рәвешеннән үсүдән хәзер әкренләп мин журналистика күбрәк тарттым. Менә әйтик, якынрак килдем. Якынрак киләм. Килә башладым дип әйтик. Нинди материаллар аша, нинди эшләрең аша? Мәсәлән, TMTV шулык, мәсәлән, әңгәмә алып барасың син анда җырчылар белән. Әңгәмәләрен кызыклы итәргә тырышасың, карыйбыз. Менә ул хакта күбрәк таныштыр әле. Ул нинди проект һәм TMTV аның киләчәге ничек, үсеше ни хәлдә хәзер? TMTV проекты алдан ук музыкаль канал буларак үзен игълан итте. Татарча. Татарча музыкаль канал буларак. Шуңа күрә әлбәттә аңлашыла, монда контент, музыкаль контент. Монда ничек кенә карама, ниндидер политика юк, ниндидер әз генә юмор бар. Әз генә юмор бар, ләкин музыкаль юнәлеш. Ләкин мин шул вакытта ничәдер куянны бер юл атырга тырыштым. Менә бу әңгәмәне әгәр дә караган булсалар, безнең караучыларыбыз интернетта, башка ресурсларда, мин анда әңгәмәне алып барганда да җырчы белән, музыкант белән әйтик, музыка канал булгач җырчы белән алып барасың икән әңгәмәне. Мин алып барырга тырышам, аны музыкант яктан гына ачып түгел, әйтик аны кеше буларак ачам. Аның кайбер сәясәткә карата, политикага карата да карашын ачыкларга тырышам. Шул вакытта мин музыканттан, җырчыдан алам, музыкаль канал булгач, ләкин төрле яклап аны тикшерәм. Менә бармы җырчылар арасында фикерле яшьләр шуннан да. Безнең бит бер төрле генә караш формалашкан күпчелек халыкта, алар менә үзләренең җырларын ятлыйлар да, дөньядан артта калып йөриләр ди. Бу стереотип түгел, дөресен әйтергә кирәк, бу бәлки түгел, расланган ниндидер күзәтүләрдер, чөнки менә минем күзлектә бүген көндә эстрадада 20%, 100%-ның 20% акыл фикер итә, калган 80% син эшле җырларын ятлап, бүген яңа күрмәк күчертеп, күрсәтеп биеп йөрү. Бу чын, менә минем күзлектән шулай күренә. Һәм шушы 20% арасында син әйткән кемнәрне аерып әйтә алам, минеме? Менә мин алып бардым әңгәмә Салават Миңнеханов белән. Салават Миңнеханов белән алып барганда, аның белән кызык булды, чөнки һәр яклап, хәтта мин аны алганда да ул миңа яңа фикерләр кертеп, шул фикерне куерта алды. Минем фикерне генә түгел, гадәттә теге җырчы фикерне мин әйтәм һәм шуны куертабыз. Аның фикерләренә бергә куерту. Салават Миңнеханов. Ул якта менә шулай минем яхшы дустым, җырчы егет Илназ Гарипов. Әңгәмә шулай кызык булды. Аның белән, чөнки без аның белән җырчы буларак кына таныш түгел, менә дуслар кеше буларак та таныш. Мен үзем дә яхшы беләм. Аның белән, кызлардан кемне әйтә алам икән мин? Кызлардан менә ул сорауга, белмим, менә әңгәмә алып барган юк, ләкин Гөлназ Сафарова белән миңа Гөлназ Сафарова җырчы түгел инде, ул инде бу очракта шоу-бизнесның бер якты вәкиле, ул инде фикерле кеше. Журналистика факультетын бетергән. Кызлардан миндә күп булмадылар, Мәликә булды, әлегә күп булмады. Булды Илмир Нагимова. Алар турында хәйр әйтә алмыйм. Менә кызлар дигәннән Алина Бәширова мәле ул, Бәшәровамы? Бәширова. Бәширова алдың һәм шеметергә тырыштың. Менә синнән шәхсән беләсем килә, аның менә бу алымын ул үзен пиарлар өчен билдән түбән төшергә туры килде. Миңа аңлатырга тырышты ул әлеге алдымны, минем элеккедән килгән хыялым, элек хыялландым, бер кешедән курыкмадым дип. Минем күзлектән аның шушы адымы бер төрле, менә беләсеңме, халык бездә шулай яланган бит, бер яңа әйберне күрсәтсәң халыкка, халык ха дип әйтергә тиеш, димме? Бу шул бунтны күрсәтте. Менә калганнардан аерылып тора алам бит мин дигән бер бунтны күрсәткән кебек тоелды миңа. Менә миңа шәхсән. Пиар, әзрәк пиар да бар инде. Бу булгачтын пиар булырга тиеш. Ләкин бер вакытта үзе әйткәнчә, аның элеккедән килгән хыялы түгел ул менимчә. Элеккедән хыялы булса, фотосессияга төшеп, аны газеталарга бирмәс иде. Аның үзендә хыялын төшкән фотосессиясын компьютерга тотыр иде. Менә мондый алым безнең татар эстрадасына хасмы соң туры киләме? Һәм
аннан карап башкалар да шундый бик матур булмаган күренешне кабатламасмы икән? Татар, беләсезме, татар эстрадасына түгел, гомумән татар милләтен караганда бу хас түгел безгә, дип уйлыйм мин. Чөнки беләсезме, ничек кенә тырышмасыннар Европадан аларга, русларга аларның икенче менталитет, аларның дөньяга карашы икенче. Ләкин әлеге үзгәрешләр безнең татарда булачак. Без әкренләп хәзер европалаштык, руслаштык. Бер 5-10 елдан соң иманым камил әлеге күренеш булачак. Без шулай ук уятсыз фотосессиялар, уятсыз клиплар татарларда күренәчәк. Һәм бу әйләнәчәк нормаль күренешкә. Өлкәннәр ничек тынычландыра безне хәзер? Безнең менә милли жанлы апалар, абыйлар, абзый апалар борчыла хәзер сине ишеттеләр. Алар борчыла, әлегә борчыла. Алар менә шу ел үткәч, 5-10-15 ел үтеп үткәч, нормаль күренешкә килгәч. Безнең үлеп бетәчәкләр, менә шул әби бабалар үлеп бетәчәкләр. Ә менә калачаклар, менә хәзерге яшьтән шушы әйберне күреп үскән, шушы рухта тәрбияләнгән, алар инде олы буынны тәшкил итәчәкләр һәм алар өчен нормаль булачак. Хәзер янәдән кайтыйк инде TMTV каналына, һәм анда синең бу музыкаль авангард кынамы синең тапшыру? Музыкаль авангард. Әллә тагын инде тапшыру алып барасың? Беләсезме, бүгенге көндә безнең TMTV каналы әле яралган гына канал буларак, бездә программалар арасында, авторлык программалар арасында минем генә программа бар. Бар музыкаль каймак, бар музыкаль бүләк дигән программа. Музыкаль бүләктә котлаулар кабул итәбез, музыкаль каймак инде ул хит-парад. Идеясында шушы каналны 30%-ын менә шундый алып баручы булган музыкантлар, җырчылар турында сөйләгән программа белән туплау. Һәм әлеге проект минем TMTV-да бердән-бер. Ләкин идеяда әле минем дуэтлыкта Әбри Хабриев белән юморга кагылышлы программа эшләү, шулай ук юмор белән кызыклы, әйтик, уй-фикерләрне анализлау программасы эшләү бар. Бәлки татар музыкаль авангард әле берничә ел соң гомумән спецификасын үзгәртер. Мин үз өстендә эшләп, программаны анализлап, гомумән бу бер кирәк түгел дип яңа специфика үзгәргә. Чөнки минем хәзерге көндә дә менә программа ул атнасына бер тапкыр чыга. Атнасына бер тапкыр чыга. 30 минутка якын. 30-35 минут. Ул синең әңгәмә ничек структурасы бик олы структурал. Чөнки бар аның 20 минут әңгәмә, ә калган 15 минуты шоу бизнес яңалыклары. Шул ук вакытта мин анда кайгы вакытта җырчыларны интернетта күзәтәм. Аларны интернеттан нишләр икән дип интернетта кызыклы моментларны күзәтәм. Кайгы вакытта без аерым бер концерттан, чыгыштан репортаж ясап кергән мөмкин без. Булырга мөмкин анда трейлерда. Кайгы вакытта трейлер булса, яңа клипка трейлер күрсәтәбез. Кайгы вакытта мин үземне кызыклы фантазияларны фотошоп рәвешендә әйтик, син интернетта караган бардыр минем, җырчыларны төрле хайваннар формасында эшләттем. Менә бу юлы мин программада эшләдем, җырчыларга яңа имидж кебек фотошопта аерым чәчләр куеп, сакаллар куеп, образларын үзгәртсәләр, ничек булыр иде дип. Мин экспериментта, һәр вакытта минем бу рубрикалар минем алышып тора. Һәм бу рубрикалар алышу минем шул вакытта минем менә моны күрсәтәсем килә дип күрсәтү теләге, икенче яктан байыту. Һәм бәлки әйтәм, үзгәреп бетереп гомумән программа икенче рухка. Диалог 20 минут, әйтик 3-тән 4-тән өчен алып тора. Диалог ул әлегә төп нигезе, программаның төп нигезе. Ниндер махсус кагыйдәләр бармы сезнең? Кемне чакыра аласың? Нәрсә сөйли аласың? Нәрсә сөйли алмыйсың? Әлеге көнгә кадәр ул махсус кагыйдәләрне уйлап тапкан да юк безнең. Чөнки яңа формалашкан канал, без әле үзебез дә тотып карыйбыз, иснәп карыйбыз, күреп карыйбыз, әйме. Шуның өчен әлегә менә мин бик шатмын телеканалга иң беренче килеп кергәнгә. Чөнки мин телеканал 5 ел эшләп, инде формалашкан кагыйдәләр үтәргә килеп кермәдем. Мин үземнең кагыйдәләрне диктовать итәргә, әйтергә кирдем анда. Шуның өчен бәлки мин хәзер әйтеп калдырган кайбер кагыйдәләргә алдан киләчәк кешеләр буйсынырла. Ул якта миңа җайлы. Һәм әлбәттә, этика кагыйдәсе, мораль кагыйдәсе, телевизион формат кагыйдәсе рамкалар бар. Ләкин ул рамкаларны әлбәттә тотырга кирәк. Ә менә калган сүз ирегеннән, кемнән чакыру ирегеннән әлегә чикләү юк. Кытлык киселгән юк. Теләгән кешене чакыра аласың. Теләгән кешене чакыра алам, әйе.